Республикада быйылда иң ойык авыл билемеси исеменә ярыш игълан ителде. Илеш районында да һәр биләмә катнашучы авылларын билгеләп, бәйге шикләрендә үтәсе чараларга әзерлекне башлап җибәрде. Конкурсның район этабын ачу тантанасы Дөмей авылында үтте. Чарада барлык авыл биләмәләре башлыклары һәм эш белән идарә итүчеләр катнашты. Дөмейнең бүгенге тормышы белән танышу, аның урамнары буйлап үтеп, соңгы елларда башкарылган төзекләндерү эшләре нәтиҗәләрен караудан башланды. Быелгысы елда Мында 1 май урамы буйлап 2 километрда 700 метр озынлыкта юлга асфальт салынган. Халык инициативаларын яклау программасы шикләрендә күпер ремонтланып, шушы көннәрдә халыкка тапшырылган. Арытаба киңәшмәдә катнашучылар авыл читендәге Гайса коесына төшеп, йомшак суыннан авыз итте. Авыл хакимияте башлыгы Руслан Басиков аның күп еллык тарихы хакында сөйләп үтте. 1880 елда туган Рахматуллин Гайса казыган бу көйне инде. Ол средний крестьян дип саналган Дөмей авылында инде репрессия вакытында 31 елны инде үйі тартып алынып, авылга клуб итеп бирелә. Маллары тоже тартып алып бирелә бит инде. И үзен раскулачивать итеп чыгарып җибәрәләр өеннән. Ул шушында төшү инде менә машиналарның теге ягында гына. Аның урыннары да бар, землянка казып, участок итеп шунда яшәй башлый. И шунда инде килеп шунда кыйда казый. 37 елны инде ссылкага алып китәләр аны. Алып китәләр дә шуннан әйләнеп кайтмый инде. 5 малай кала, 5 малае да сугышта катнашалар, икесе генә исән кайта да инде. Шуларның менә әле дә яшәйләр инде бу авылда. Халык инициативаларын яклау программасы ярдәме белән авылда 2017 елда янгын сүндерү депосы төзелде. Ике яклы җылы гаражда бүген янгын сүндерү машинасы белән бергә мәктәп автобусы да тора, дип белдерде авыл хакимияте башлыгы. Авылдан Бөек Ватан сугышына киткән 419 яугирнең истәлегенә биредә 9 май алдыннан яңа һәйкәл ачылды. Шунда ук Советлар Союзы герое Әнвәр Абдуллинга багышлап артиллерия коралының макеты урнаштырылды. Бу күркәм үзгәрешләрне тормышка ашыруда чыгышы белән Дөмей авылыныкы булган Русия Федерациясының атказанган төзүчесе Рабис Сәлихов зур ярдәм күрсәткән. 2019 елдан алып Әнвәр Абдуллин исемен йөрөткән урта мәктәптә геройның музее да эшләп килә. Быелгысы елны ул да яңарыш кичерде, яңа экспонатлар белән тулыландырылды, дип билгеләде мәктәп директоры Әхсән Насибуллин. 18 гасыр башында барлыкка килгән Дөмей авылының бүгенге яшәеше белән танышу Арытаба мәдәният йорты алдында дәвам итте. Революциядән соңгы бәйтләрдә җырланган, күп кенә авторларның әсәрләрендә чагылган биш партизан вакыйгалары белән канлы да ул. Бөек Ватан сугышында катнашкан яугирләребезнең Советлар Союзы герое Әнвәр Абдуллин белән данлы да ул. Хәзгали Яппаров чыгарган Дөмей авыл шәҗәрәсе китабы белән мәртәбәле дә. Туган нигезенә Гилемханов Мидхәт Мәүләви улы салдырган Шәмсинәһар мәчете белән иманлы да ул. Инде авылдашларының тормышына битараф булмаган зур шәхес Салихов Рабис Салих улының Бөек Ватан сугышында катнашкан ветераннарыбызның якты истәлеген мәңгеләштереп, бөек җиңүнең 75 еллыгына төзәткән һәйкәле белән горурланырлык та ул. Хезмәт сөйгән, эштән тәм, тормыштан ян табып яшәгән игенчеләре, тирлекчеләре, укытучылары, гомумән халкы белән бәрәкәтле дә ул Дөмей авылы. Монда дөмейлеләрнең үз бакчаларында үстергән муллыкны, халыкның тырышлыгын һәм матурлыкка гашыйк булуын чагылдырган күргәзмә оештырылган иде. Авылның талантлы яшьләре дә чарадан читтә калмый, моңлы җырлары, халык биюләре белән сөендерде. Allah
2020 ел зауқлы биләмәләр елы чикләрендә шәхси хуҗалыклар арасында иң матур чәчәкле бакча бәйгесе оештырылган. Аның нәтиҗәләрен биләмә башлыгы игълан итеп җиңүчеләрне тәбрикләде. Беренче урынны инде алар. Молодежный урамыннан Муликов Флорид, рәхим итегез. Аның бакчасын барасыз, Икенче урын награждается Насырова Рета, второе место. Üçüncü урын Насретдинова Раушания. Лучший товар села. Шарага юмгак ясап район башлыгы Илдар Мустафин Айык авыл бәйгесенең асылы хакында сүз йөртте. Айык дигәне эчкечелекне, җиңгән дигәнлегене аңлатмый, бар яклап та өлгергәнлекне, бердәмлекне аңлата дип белдерде ул. Айык авыл трезвое село дип әйтәбез бит инде. Бик кирәкле конкурс. Дөрес конкурс, без ул конкурста беренче ел катнашмайбыз. Авыл тулы кан белән яшәй дигән сүз. Мул итеп тормыш алып бара авыл. Анда утлары гына багана сайын йоммай, йөрергә юллары да бар. Чәчкәдә үстерәләр урам уртасында, кыймалар кыйылган. Йорт коралар төзүк, яңа йортлар салалар, яңа балалар тормышка килә. Мәктәп өлешендә бик күп эшләр эшләнә, тәрбия йөзеннән. Бик күп кружоклар, клубны да күрдек, клубта эшләнгән эшләрне. Яшьләрнең чыгышларын күрдек. Менә шушлар барсы да клублар ачык, алар һәр вакыт эшләй дигән сүзне аңлата. Алар үстендә клуб хезмәткәрләре дә, мәктәп хезмәткәрләре дә эш куя дигәнне аңлата. Чынлап та төзүк йорт коралары һәм урамнары, гөрләтеп эш итүче маяк хуҗалыгы, активлык күрсәтүче мәктәбе, чагу талантларга бай булган мәдәният учагы, данлыклы шәхесләре, бар яклап та уңган халкы, тату гаиләләре белән горурлана ала Дөмәй авылы. Айык авыл бәйгесенә килгәндә исә, Бөтен дөнья башкортлары корылтаеның башкарма комитеты хәбәр итүенчә, быел конкурсның приз фонды 10 тапкырга арттырыла. Шулай ук проектның географиясы да киңәячәк, катнашучы авыллар саны артачак. 4 категория буенча 12 җиңүче билгеләнәчәк. Алар авыл биләмәләрен төзекләндерү программасына кертелү хокугына сертификатлар алачак. Шуның эчендә Илеш районы авыллары сынатмас һәм җиңеп чыгыр дигән өметтә калабыз. Алина Хадимуллина, Илеш телерадиокомпаниясе.